Икесе дә бер театрда эшли, икесе дә бер спектакльдә катнаша. Кайсысы тәмлерәк пешерә икән? Камал театрының танылган Татарстанның халык артистлары Люция Хамитова белән Венера Шакирова тәмле көрәштә. Шимбә сәгать 11-дә кемнең җиңү яулаганын белерсез. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Жанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.